Bir atna içinde Respublikada mektep okuşularının solkın teyip ağırı uçurakları artkan. Okutuşular gün sayın bağlarını ilerine davalanırga jiberge mecbur. Tüben Kamıdan kollegalarımız hazırlagan yazma şu haktan. Yütel, tımau, ten temperaturası көтәрелү. Шушы билгеләр булганда, укытучылар укучыларны тизрәк өйләренә заталар. Ата-аналардан табибка мөрәҗәгать итүләрен сорыйлар. Сейчас у нас уже с этим строго стало. То есть Хәзер без каты таләпләр керттек. Балаларда авыру билгеләре булганда, тиз арада ата-аналарга шалтыратабыз. Поликлиникларга күренергә тәкъдим итәбез. Өйдә барлык шартларны үтәп дәваларга киңәш бирәләр. Балалар табибыннан белешмә алырга кирәк. Роспотребнадзор таләпләре буенча әлеге документта өстәмә билге булырга тиеш. Коронавирус укыту программасына төзәтмәләр кертте. Укучылар кабинетларга күченеп йөрми, укытучылар үзләре керә. Өлкән сыйныф укучылары моңа күнекмәгән, ә башлангыч сыйныфта укучыларны канәгатьләндерә. Я еще не очень привыкла, но потихонечку привыкаю к новой школе. Мин әле мәктәпкә өйрәнеп җитмәдем. Укытучылар үзләре класска керә. Без кабинетларны да бутыйбыз, онытабыз. Интересно, конечно, другие кабинеты посмотреть. Башка кабинетларны да күрәсе, карыйсы килә, кызыксынам. Әлегә бер кабинетта гына утырабыз. Мы ходим на физру, другие спортивные залы. Без физкультура дәресенә спорт залына йөрибез. Немец, инглиз теле кабинетларында булабыз. Түбән Камада сентябрь башыннан бирле ОРВ белән 1700, ә республика буенча 4182 укучы чирләгән. Авыруларны булдырмау өчен кабинетларны еш җилләтәләр, антисептиклар белән эшкәртәләр. Туклану тәртибендә үзгәрткәннәр. Хәзер ашханәдә 50дән артык бала булырга тиеш түгел. Идел Кыямов, Айгөл Яблонская, Фәхри Исламов, Татарстан яңалыклары.